Жырдагы сүзләр белән әйтсәк, зәңгәр күзле һәм бик талантлы Алия бездә бүген кунакта. Халык күңеленә керер өчен халыкчан җырларга кирәк дип уйлыйм. Үземә килгәндә, минем репертуарга килгәндә, мин халык җырларын ничектер яңартып, аларның көйләрен, аранжировкаларын үзгәртеп җырларга яратмыйм. Репертуарыгызда шундый тирән мәгънәле җырларда шул вакытта инде әйтеп беттегез, халык җырлары да бар. Ләкин шулар арасында мандариннар һәм виноград дигәннәре дә бар. Бу шулай туры гына килдеме? Хәзер инде минем төп киңәшчем ул Ришат. Оркестр белән берлектә шундый классик концертлар да оештыра башладыгыз. Менә мондый концертлар артист өчен нәрсә бирә? Иҗат бит инде ул эзләнү дип әйтәбез. Бүгенге көндә нинди эзләнүләрегез бар? Ерак концертларга, шәһәрләргә гастроль белән уже чыгасы бик алай килми. Синең белән авыл кичен бер кайтып урыйм әле. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Аның иҗатында халкыбызның моңа ярылып ята. Таушы шишмә чылтырауы төсле, һәр чыгышы уйланылган, зәвыклы, җырлары хисле, тирән мәгънәле. Сүзем шын мәгънәсендә моң алихәсе, танылган җырчы Алия Карачурина турында. Һәм ул бүген бездә кунакта. Хәерле көн, исәнмесез, Алия. Исәнмесез, Гөлүсә. Алия, менә шулай кояштай балкып безнең студиябезгә килеп керде. Сезне күрергә без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Үзегезгә бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Инде әңгәмәбезгә күчкәнче сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең хакта иҗатыгыз турында булыр. Игътибар экранга. Алия Карачурина эстрада җырчысы, татар моңы һәм Рәшит Ваһапов исемендәге яшь башкаручылар конкурсы лауреаты, үзенчәлекле тавыш иясе. Алия Башкортстанның Шишмә районы кызы, кечкенәдән җырга моңга гашык кызчык, фортепиано сыйныфын тәмамлый. Үсеп буйга җиткәч, Казан дәүләт мәдәният институтында Венера Ганиева курсында белем ала. Татар тамашачысы Алияны иң беренче Ришат Төхвәтуллин төркеме җырчысы сыйфатында белде. Тора бара зәңгәр күзле, зауыклы, нәфис Алия Карачурина виноград йөзем җиләк, синнән башка, әти-әнине зурлап кебек җырлары белән халык мәхәббәтен яулап өлгерде. Бүген исә ул сәхнә үрләре буйлап атлавын дәвам итә. Тамашачысын әледән-әле яңа җырлары, иҗади тандемнары белән сөендереп тора. Жырдагы сүзләр белән әйтсәк, зәңгәр күзле һәм бик талантлы Алия бездә бүген кунакта. Алия, оннан соң сезгә багышланган бер җырда зәңгәр күзләреңдә тирән сер бар дигән сүзләр бар. Бүген инде без Алияның иҗатындагы барлык серләрне дә ачарга тырышырбыз. Алия, беренче чиратта сезне инде тормышыгызда булган иң шатлыклы вакыйгаларның берсе никахыгыз белән котлап үтәсе килә. Гаиләгезгә бәхет һәм исәнлек, саулык телибез. Әгәр дә инде хәзерге мизгелдә Ришат безне караса, аңа да күп сәламнәребезне юллыйбыз. Алия, иҗатыгыз турында сөйләшүгә күчсәк, менә минем күп кенә танышларым Алия Карачурина дип әйткәч, иң беренче чиратта авыл кеше җырын искә алалар. Ничек уйлыйсыз, менә җыр халыкның күңеленә керсен өчен нинди дә булса серләр бар микән? Гомумән, халык күңеленә керер өчен халыкчан җырларга кирәк дип уйлыйм. Безнең электән килгән халык җырлары, озын көй җырлары, алар онытылып бара һәм халык аны сагынып, ничектер сусап дип әйтим инде. Сусап көтә шул җырларны. Миңа калса, шундый җырлар күбрәк якынрак халыкка. Һәм мин үзем дә менә чын күңелемнән әйтәсем килә, халык җырларын рәхәтләнеп җырлыйм. Үземә дә бик якын, күңелемә бик якын. Аннан соң бит әле бүгенге көндә җырларны яңарту модага кирип китте. Менә моңа карашыгыз ничек? Карашым нормальный, ләкин үземә килгәндә, минем репертуарга килгәндә, мин халык җырларын ничектер яңартып, аларның көйләрен, аранжировкаларын үзгәртеп
җырларга яратмыйм. Ничек бар шулай баянга рәхәтләнеп, ләкин әз генә булса да анда инструменталь ниндидер ансамбльләр үзенчәлек кертеп җибәрү. Әйе, шулай гына булса, булай каршы түгел теге дип әйтәсем килә инде. Димәк инде сез төп асылын саклап калу яклы, шулай бит? Алия, менә шуннан да репертуарыгызда шундай тирән мәгънәле җырларда шул вакытта инде әйтеп үттегез, халык җырлары да бар. Ләкин шулар арасында мандариннар һәм виноград дигәннәре дә бар. Бу шулай туры гына килдеме? Шулай туры килде, дөрестән дә шулай. Зифа Панагаева беренче җырны миңа шул виноград җырын әйтәсем килә инде. Виноград йөзем җиләк дигән җырны менә Алияның тавышы менә җырда бик матур күренер иде. Ишетәсем килә, Алияны нишләптер ди инде виноград дигән җырда. Шуңа күрә мин аны кабул иттем, без аңардан алдык бу җырны. Көе дә матур, сүзләре дә мәгънәле дип уйлыйм инде. Теге ничектер шаянлырак. Шаянлык та бар, Шаянлык та бар. Бернинди начар теге сүзләре юк булган шул җырның, шуңа җырладым. Кабаттан миңа бүтән композитор, хәзер исемә төшермим инде аның, мандарин дигән җырын тәкъдим иттеләр. Теге сез виноград, фруктылар, җиләк-җимеш турында җырлагач, миңа калса бу җырда сезгә килешә дип җибәрделәр дә, миңа да ул җыр бик ошады. Көе дә матур, сүзләре дә матур, шуңа җырладым. Менә Алия, гомумән алганда җырларны ничек сайлыйсыз? Әлбәттә, беренчедән көйгә карыйсың бит инде, аның теге җыры башланудан ук көен ишетәсең бит инде башта, аннары уже җырга, сүзләренә игътибар итәсең бит инде. Ләкин сүзләре дә бик нык махсус. Менә заказга җырлар сорап аласызмы, заказ буенча? Әйе, була, андый чакларда була, теге каяндыр көй була җибәрәләр бит инде. Ришатның да әнисе көйләр яза бит инде, аның көйләренә сүзләр табырга кирәк дип, прям тема биреп, ниндидер махсус. Оннан соң менә махсус язылган очракта ничектер күңел халәте дә күбрәк чагылыш таба торгандыр. Бәлки шулайдыр. Алия, менә тагын шундый сорау бирәсем килә. Менә иҗатта төп ярдәмчегез, киңәшчегез дип кемне атар идегез? Әйтик, мәсәлән, җырлар яздырганда кемнәр белән сөйлисез? Ришат Тухватуллинның Ришатның төркеменә килгәнче, әйе. Аның төркеменә килгәнче, башта мин теге яшьрәк идем, җырларны сайлый белмәдем. Шуңа күрә миңа әти-әнием, апаларым, әбиләрем булышты. Инде Казанга килгәч, анда мин Венера Хатовнаның классына кірдім бит инде укырга, ана Ришатның төркеменә килдем. Хәзер инде минем төп киңәшчем ул Ришат. Гел аның белән бергә. Ришат безнең администраторыбыз бар, Илгиз. Без бергәләшеп, җырларны тыңлап, киңәшләшеп сайлыйбыз. Нинди зур команда көч куя икән, шулай бит. Беренче карашка шундый җиңел генә әйбер кебек, ә моның артында никадәр көч. Алия, менә миңа калса, хәзерге вакытта иҗатыгызда яңа бер дулкын барлыкка килде дип әйтсәм дә дөрес булыр. Чөнки сез хәзерге вакытта оркестр белән берлектә шундый классик концертлар да оештыра башладыгыз. Менә мондый концертлар артист өчен нәрсә бирә? Ул концертта оркестр белән җырлау бик җаваплыдыр, шулай бит? Бик җаваплы һәм бик рәхәт. Ул икенче төрле, гомумән бүтән концерт. Анда артистның да рәхәтләнеп, тере оркестр белән җырлавы бүтән төрле. Шуңа күрә үзебез өчен дә ул бик рәхәт һәм шуңа карамастан ни дә бар инде аның җаваплылыгы. Ләкин миңа калса, халыкка да андый концертлар ошый, андый концертлар кирәк. Чөнки баштан әйткәнемчә, андый җырлар унытылып бара. Аларны онытмаска кирәк, халыкка җиткерергә кирәк, безнең балаларга, яшь үсмерләргә дип әйтсәм кирәк. Яшь буынга. Ялгышмасам, менә якын арада әлеге концертыгызны кабатлап та күрсәтәсез дип беләм.
Шулай бит? Әйе, алла бирса, 14 май безнең пирамидада классик концерты узачак. Тере тавыш, тере оркестр белән бик рәхәтләнеп, тамашачыларны көтеп калабыз. Әйе, тамашачылар рәхим итсеннәр. Алия, менә сез чыннан да бик күп артистлар өчен үрнәк артист дип әйтер идем. Чөнки мин гел сезгә игътибар итеп карыйм, сезнең җырларыгыз да зәвыклы. Шул ук вакытта образларыгыз да уйланылган һәм җырларны җиткерү рәвеше дә югары дәрәҗәдә дип әйтер идем. Менә бүген татар эстрадасында нинди әйберләр сезне борчый? Бармы борчыган әйберләр? Борчыган дип инде юктыр дип уйлыйм. Һәрбер кешенең үз фикерләре, үз хыяллары, үз ничек дип әйтим, вкуслары бит инде. Аңа бер нәрсә дә әйтеп булмый. Һәр кешенең үз теләге, нинди җырларга, нинди кыяфәттә чыгарга, ләкин үземә килгәндә инде мин әлбәттә бөтен образларны уйлап, җырларны уйлап чыгарга тырышам инде сәхнәгә. Үз-үзегезгә бик тәлемчән димәк. Менә бер әңгәмәсендә Салават абый Фәтхетдинов шулай да менә мондый сүзләр әйтә. Хәлләр менә булайрак барса, тиздән татар җырын, татарча җырлау буенча бәйгедә оештырырга туры килер әле ди. Менә моңа фикерегез ничек? Бу сүзләрдә дөрестлек тә бар кебек. Әлбәттә. Андый конкурслар да кирәк. Хәзер бит инде ничектер русчалаштырып җырлау күренеше бар. Ансы да бар. Теге кайбер артистлар урыс эстрадасына, Европа эстрадасына карап, теге бәлки мин булай кешенең күңелен яулап алырмын дип уйлыйлар инде. Яшьләргә шундыйрак җырлар кирәктер дип уйлыйлар. Миңа калса, шундый җырларны гына җырлау ул дөрес түгел. Салават абый миңа калса бик дөрес әйтте. Чыннан да уйланырга җирлек бар. Әйе. Алия, менә соңгы вакытта иң популяр җырлар рәтендә ул инде сезнең Искәндәр Вәлиев белән җырлаган җырыгыз. Янсам, янармын дип аталган җыр. Һәм белүемчә, әлеге җырның, әлеге дуэтның барлыкка килү тарихы да бик кызыклы, бик үзенчәлекле. Әле шушы көннәрдә генә безнең хәбәрчебез аның белән әңгәмәдә кырып кайтты. Хәзер бергәләп сюжет карап үтик әле. Игътибар экранга. Алия Карачурина белән Искәндәр Вәлиевнең уртак дуэтлары яралуны барлык язучылары күзәтеп барды сыман. Искәндәр үзен тормышта урынын тапкан, ләкин хыялына хыянәт итә алмаган егет мин дип атай. Хыялы аның иҗат, сәхнә һәм җыр-моң дөньясы. Иң беренчедән, Янсам янар җырын минем тавыш белән генә яздырылган иде. Әмма ләкин мин эстрадада яшь җырчы, беренче адымнарымны ясыйм һәм бу җырның потенциалы минемчә ачылып бетмәде. Социаль шелтәләрнең көчен белеп карар өчен мин аңа шул социаль битләр аша тәкъдим ясадым һәм дөресен әйткәндә ышанып та бетмим, безнең дуэт дөньяга килер дип. Әмма ләкин аның ризалыгы белән, Ришатның ризалыгы белән, Ришат белән сөйләшкәннән соң бу дуэт чыннан да дөньяга килде. Җыр язылу процессы да бик күңелле, рәхәт мөхиттә узган. Искәндәр Алия белән Ришатка гына түгел, аранжировкалар остасы Нияз Вәлиевкә дә бик рәхмәтле. Аларның тырышлыгы, киңәшләре нигезендә дуэт бик уңышлы килеп чыккан. Бу җыр чыннан да бик яхшы статистика белән бара. Белмим, күпме ачырга ярый микән бу статистиканы, юк микән, но бу җыр мәтәү тамактан гына калыша. Алия бу җырга яңа сулыш бирде. Алияның тавышы, аның мелизматикасы бу җырга тагын да ниндидер эчтәлек кертте. Хатын кыз кулы тиде ди. Хатын кыз кулы тиде да. Чыннан да искиткеч җыр. Без инде яшь җырчыбыз Искәндәргә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Менә Алия, тагын шундый уртак җырларыгыз көтелер микән? Бәлки, аны белеп булмый, һәр җырның үз вакыты бар. Алла бирса, яңа матур иҗат җимешләребез туар дип ышанам. Дуэтлар да бәлки яңа булыр. Без инде көтеп калабыз. Алия, менә дуэтлар дигәннән, ялгышмасам, җәйге бәйрәмнәрнең берсендә сез Зәйнәп апа Фәрхетдинова белән шулай ук дуэт буларак чыгыш ясадыгыз. Һәм әле социаль челтәрләрегездә дә бу минем өчен иң дулкынландыргыч, иң җаваплы чыгышларның берсе иде дигәнсез. Менә чыннан да менә мондый зур шәхесләр белән җыр башкару ул инде артистны тагын да канатландырып җибәрә торгандыр.
Әйе, мин бәләкәй чактан ук Зәйнәп апа Фәрхетдинованың иҗатына бик гашык идем һәм ул мине үзенең концертына чакыргач, мин бик шатландым, бик рәхәтләнеп әзерләндем һәм аның белән дуэт җырларга дип әзерләндек бит инде һәм нык дулкынландым. Бик җаваплы чыгыш булды ул. Менә иҗат бит инде ул эзләнү дип әйтәбез. Бүгенге көндә нинди эзләнүләрегез бар? Теге интернетта бит инде төрле ниләр бара. Безнең никахтан соң. Алия сәхнәдә җырлар микән, җырламас микән? Шау-шау күптарда бит бу сорау. Әйе. Мин инде Ришатның төркемендә 8 ел эшлим. Һәм бу 8 ел эчендә бик күп осталыгым шомарды, әйе. Ләкин миңа калса хатын-кызның гаилә корасы да бар. Теге Өйне дә карысы бар. Инең яме бит инде хатын-кызның эше бит инде ул барыбер миңа калса. Шуңа күрә Алла бирсә, гаилә корырга дип курдык бит инде гаиләбез хәзер Ришат белән. Шуңа күрә сәхнәдән гомумән китәчәкмен дип әйтмим. Иҗат җимешләрем туар, Алла бирсә, теге гастроль ерак концертларга, шәһәрләргә гастроль белән уже чыгасы бик алай килми. Шулай да сез иҗатта булачаксыз дип баглыйм. Әлбәттә. Алия, менә инде тиздән милли бәйрәмнәребезнең берсе Сабан туе якынлаша. Әзерлек эшләре башландымы? Яңа җырлар өстендә эшлибез, Сабан туйларга әзерләнәбез. Монда инде костюмнарга да аерым игътибар кирәктер. Әйе, әлбәттә. Әле теге безнең гастрольләр бар, шуңа күрә теге эшләр күп. Һәрбер эшне тотынсаң, теге эшләнеп бетелми инде. Шуңа күрә гастрольләрдән соң әйбәтлек Әзерлек башланачак. Алия, менә инде әкренләп тапшырубыз ахырына да якынлашып килә. Бәлки тамашачыларыбызга бүләк ясап берәр җырыгызны да бүләк итеп китәрсез. Әлбәттә, бик рәхәтләнеп. Хәния апаның Фәрхи репертуарыннан бик яратып җырлыйм ул җырны. Минем репертуарымда барлыкка килде ул, Аллага шөкер. Авыл кишесине сагынып, кайтам киткән эзләрдән. Еллар үтте тик без генә, бераз гына үзгәргән. Шишмәләрдә кирләр чайкап, чәчемне тарыйм әле. Синең белән авыл кичен бер кайтып урыйм әле. Шишмәләрдә кирләр чайкап, чәчемне тарыйм әле. Синең белән авыл кичен бер кайтып урыйм әле. Искиткеч Алия, сезгә сыкланмый мөмкин түгел. Рәхмәт бик зур. Шуның белән инде тапшырубыз ахырына да якынлашты. Әйткәнемчә, бәлки тамашачыларыбызга теләкләрегез булса, рәхим итеп җиткерә аласыз. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Беренчедән, бу тапшыруга мине чакырганыгыз өчен. Һәм инде тамашачыларга җыр моңнан аермагыз, безнең концертларыбызга килеп торыгыз. Без инде рәхәтләнеп сезгә яңа иҗат җимешләрен бүләк итәрбез. Алия, бик зур рәхмәт бүген безнең студиябызга килгәнегез өчен, безне шулай шатландырганыгыз өчен. Без инде алга таба да сезгә зурдан-зур уңышлар телибез. Шулай да яңа җырларыгызны түземсезлек белән көтеп калабыз. Иҗат тормышыгызда шул ук вакытта, гаилә тормышыгызда матур көйгә тиң булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Саулашабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.